Biz sizin bilen bugün irtengi şeyge temligine tez әзерләнә торган омлет әзерләрбез. Аның өчен безгә сосискалар кирәк булыр. Шундый хәләл сосискалар алдым. Камыры эченә 2 йомырка, ун, кефир, 1 стакан разрыхлитель теста, яшел тәмләткечләр, тоз һәм борыч. Һәм инде шундый мин таба алдым. Мишне кабызып куйдым. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезгә тотынабыз. 2 йомырканы тугалыйбыз. Тоз сибеп җибәрәбез. Һәм шулай йомырканы тоз белән бергә тугалыйбыз. 1 стакан кефир истибез. Һәм инде безгә сосискалар кирәк булыр. Сосискаларны шулай түгәрәкләп кенә кисәбез. Әгәр инде сосискагыз булмаса, яшел тәмләткечләр, помидор салырга мөмкин. Хәзер инде безгә ун кирәк булыр. Ун 1 стакан чамасы. Һәм инде камыр кабарткычы. Әле безгә яшел тәмләткеч тә кирәк булыр. Бүген инде мин шулай укроп салырмын. Укропның инде калын, каты өлешләрен салмыйбыз. Менә шулай бөтенесен бергә салдык. Әзрәк кенә борыч та сибеп җибәрик әле. Теләгән кеше сарымсак та исти ала. Менә шундый куелыкта безнең камыр булды. Савытыбызны әз генә майлап җибәрәбез. Менә шулай. Әзрәк кенә атлан майны шулай монда салып җибәрик әле. Менә шулай, хөрмәтле дусларым. 180 градуслы мичкә 30 минутка куябыз. Аллага тапшырдык. Студиябызга тәмле исләрне чыгарып, ризыгыбыз әзер булды. Без аны инде хәзер табынга бирәбез. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең шундый тәмле ризыгыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә исәнлек, саулык, матур тормышлар насыйп итсен. Исән сау булыйк.